Татар авыллары тарихы тиешле дәрәҗәдә өйрәнелгәнме? Республика, Россия күләмендә йөзләгән шундай авыл турында мәгълүмат юк диярлек. Туган якны өйрәнүчеләр форумы нәтиҗәсе нинди булар? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Чыннан да күптән түгел генә Уфада менә татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы узды. Аның турында бүген фикер алышачакбыз. Һәм әле безнең белән элемтәдә Башкортстаннан Нурмөхәммәд Хөсәенов та булачак. Нурмөхәммәд әфәнде, сезгә сүзне соңрак бирәбез. Альберт әфәнде, менә ниндирәк мәсьәләләр көн кадагында әлеге форум нәтиҗәләре буенча? Беренче әйтеп кетәргә 17-19 мартта без инде 5нче тапкыр Уфа шәһәрендә, Башкортстан башкаласында матур итеп кенә 224 кешене җыеп, Россия төбәкләреннән 21 төбәктән төбәкчеләрнең форумын үткәрдек. Ул форум былай гына үтмәде Уфада, чөнки безнең элек план буенча без менә үткәргән идек. Томский шәһәрендә 19 ел. Менә мондай матур итеп саллы китап чыгарды. Һәр инде Уфада да шул материалларны җыеп чыгарга. Безнең инде бу форум план буенча да бары, икенчедән инде Уфаданы үткәрү бик җиңел булмады дип уйладык тәүдә, ләкин бик матур үтте. Беренчедән комачаучылар зур күренмәдән ди моментлар матур итеп безне Уфа кабул итте. Ни өчен Уфада менә шул сорауда бер ши әле? Беренчедән безнең план буенча без бит төрле төбәкләрдә, без Казанда үткәрдек, инде Уфада. Монда безнең теләкләре бар. Беренчедән Уфаның төбәкчеләрендә күптән түгел генә үзгәрешләр булды, яңа җитәкчеләр дә элеккесе дә калды. Потом Камил Алимович Аблязов анда безгә әйтте, мин дә ярдәм итәчәкмен дип. Ул инде безнең төбәкчеләрнең Россия буенча җитәкче. Һәм безнең инде планда да андый бар нәрсә Уфада үткәрергә. Шуның өчен без Уфаны сайлап алдык. Безнең инде алда булачак әле башка Челябедә дә, Омскида менә августта үткәрергә уйлыйбыз. Шуның өчен бу план буенча. Максатлар турында аерым сөйләшербез. Фәрит әфәнде, менә шунда да татар авыллары тарихын бүген ниндирәк проблемалар бар икән? Мен беренчедән истәр идем. Башкортстанда 1000 татар авылы. Татарстанда 3000-нән артык авылның 2000-гә якын татар авылы. Менә булар икесе бергә 3500 татар авылы. Без Россиядә әйтәбез 4500-га якын татар авылы дибез. Ягъни Татарстаннан кала татарларның иң күпләп төбәкләп яши торган җирлеге. Ул табигый, чөнки Идел, Урал арасында татар дөньясы һәрвакытта да формалашкан. Проблемаларга килгәндә менә бүген нәрсә борчый? Татар авыллары тарихы ни дәрәҗәдә өйрәнелгән икән? Беренчедән, безнең халыкта шундый бер әйтем бар. Мәгънәсез кешегә сансыз кеше диләр. Кызганычка каршы без татар милләтен 8 миллион дибез. Әмма ләкин түгел, әләне санаганыбыз үзебезнең юк милләт буларак. Икенчедән, без 4500 татар авылы дибез, милләт буларак. Татарның мәдәнияты анда дибез. Әле без аны түгел санаганыбыз юк. Ягъни бу саннарны булдыру өчен башта җирлектә шәхси дәрәҗәдә һәрбер татар зур эшләп барырга тиеш. Үзенең нәсел тарихын, авыл тарихын, төбәк тарихын, бистәләр, шәһәрләр тарихын һәм татарның дәүләтчелек тарихын. Шуларның барысын да бергә кушып эш итәбез икән. Киләчәктә мин уйлыйм, Рәсәй күләм дәрәҗәдә татар авылларына багышланган 5 томлык китап әзерләргә мөмкинчелек туар дип. Һәр авыл турында менә андый мөмкинлек бармы икән? Һәр авыл турында китап чыгару, ул реаль күренешме? Буламы андый эшне башкару? Худайның рәхмәте, безнең халык фидакарларга бик бай халык. Мин үзем татар дөньясында 30 ел гомерем багышлаган кеше буларак әйтә алам. Һәрбер укытучы, һәрбер авыл интеллигенциясе дип әйтик, һәрбер укымышлы татар кешесе үзенең авылы турында, үзенең нәселе турында, җидем бу бабасы турында бүген шәҗәрләр барлый, китаплар яза, һәм 1000-нән артык шушы авылларга багышланган китаплар шушы хәвәскәр үзешчән тарихчылар тарафыннан җыелып бастырылган. Алар үзләре җыя, үзләре әзерли, үзләренең пенсия акчаларына чыгара. Бүген көндә инде дәүләти дәрәҗәдә дә моңа мөнәсәбәт белдерелде Татарстан тарафыннан. Һәм һәрбер авылның, һәрбер бу авылда яшәгән кешеләрнең шәҗәләре булырга тиеш дигән архив, Татарстан архив бу юнәлештә эшләр бара башлады. Монсы да бик күркәм күренеш һәм безгә төбәк тарихын өйрәнүчеләр, галимнәр һәм дәүләт структуралары кулга кул тотышып эшләр вакыт
Үз эшчән генә түгел, монда профессиональ дәрәҗәдә тикшерүчеләр һәм гомумән алганда менә моны җитди җиренә җиткереп башкаручылар да күп бит. Илдар әфәндегә сүз бирик, Сабар районы тарихын өйрәнәсез, ялгышмаса менә шулай ук нинди каршылыклар белән чыгаштыгыз? Шулай ук форумнан менә ниндирәк нәтиҗәләр чыгардыгыз үзегез өчен? Форумнан шундый энергия, көч белән кайттым. Әле ул һаман да минем дәвам итә. Без форумга безнең Сабар районыннан 2 кеше барган идек. Музей хезмәткәре Исә Билалова. Һәм менә форум дөрестән дә бик кирәкле, бигрәк тә менә бу пандемия белән без инде күптән төбәкчеләр, мин һәр форумга диярлек катнашам, һәрбер конференциядә диярлек катнашып киләдерим. Төбәкчеләр белән очрашуга шул хәтле һәрбер кеше сусаган, шундый атмосфера хөкем сөрде форумда. Шулай дип әйтергә кирәк. Шундый рухи күтәренкелек барыбызда да. Менә сезнең районда ниндирәк мәсьәләләр күтәрелә, нәкъ әлеге юнәлешләр буенча һәм сез шулай ук ниндирәк каршылыклар белән бәлки очрашкансыздыр төбәкне тарихын өйрәнгән вакытта? Менә форумга бер караган әзгенә ниндидер шикләнүләр дә барган идем. Нәрсәдә, менә кайбер масса күләм информация чараларында кайбер сәясәтчеләр теге перепис алдыннан шундый ниләр сүзләр чыгарганнар. Ләкин юк, моны бөтенләй 200 кешене Альберт Ахмаджановичның төзегән программасы, комитет төзегән программа 200 кешене шул хәтле итеп төзелгән, шул хәтле итеп берләштерде һәм bir netice çıkardı. Karşılıklar yok diye etem. Efendim, siz менә ниндирәк мәсьәләләр белән чыгышасыз, шулай бу бит инде бик мөһим мәсьәлә һәм әйткәнебезчә барлык әле авыллар турында мәгълүмат шулай җитәрлек дәрәҗәдә түгелдер. Менә алга таба эшләр өчен нәрсәләрне башкарырга кирәк дип саныйсыз? Менә мин үзем Минзәлә йөзе үземнең авыллар, күрше авылларны өйрәнәм. Гомумән Камарягы төбәген алар инде менә шу хәзерге Башкортстанның көнбатыш өлешләре белән чиктәш һәм бер кабилә кешеләреннән чыккан без инде Ногайрысы татарлары темасы күтәреп чыгарабыз. Аларның компоненты бик зур безнең төбәктә. И шушы проблемалар. Бездә проблема күп кенә авылларны башкорт сословиясендә башкорт итеп күрсәтәселәр киләләр. Шуның өчен көрәш бара. Моны инде дөрестләргә кирәк. Без шушы тарихларны төзәтү белән шөгыльләнәбез. Бу Уфада үткән форум бик зур информация, күләмле информация бирде. Күп төбәкчеләр белән шушы мәсьәләләрне бергәләшеп хәл итеп, уртак фикерләргә килеп эшләрне дәвам итәбез. Хәл итәсе мәсьәләләр күп. Башкортстанга да сүз бирик. Нурмөхәммәд әфәнде, сезне беренчедән сәламлыйбыз. Чыннан да менә татар һәм башкорт тарихчылары арасында монда элемтә төзеп булдымы һәм бу мәсьәләдә шулай татар авылларын башкортлаштыру юнәлешендә ниндирәк эшләр алып барыла? Менә соңгы 7-8 елда Башкортстанда 47 томлык 5,000 дәнә белән энциклопедия форматында башкорт ырулары тарихы китап чыкты. 47 том. Менә ниһаят без дә уяндык дип әйтергә була. Һәм менә бу соңгы форумда Уфада үткән бик дөрес итеп кабыргасы белән куелды мәсьәлә. Татар авылларының һәрберсенең тарихын язу кирәк. Без соңлап киләбез. Әмма ки безнең кулда инде бик көчле, бик фәһемле документ бүгенге көндә бар. Татар Уфимского уезда дигән китап чыкты. Бу менә җан исәпләр, 4 җан исәп, 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче җан исәпләрнең дөресен әйткәндә белешмә китабы гына бу. Монда 1719 елдан башлап 1700 елларның азагына хәтле булган татар авыллары барысы да дип әйтерлек теркәлгән. Анда кайбер битләр юк, югалган битләр дә бар Аргадада. Менә шушы китапка таянып, безгә бүген өр-яңадан 90% авылларның өр-яңадан тарихын язырга кирәк. Чөнки моңарчы язылган тарих китаплары, авыл тарихлары китаплары башлыча шул 47 том чыккан 5-нче 47 том фақат 5-нче ревизия һәм аңардан соң булган ревизияларга таянып эшләнде. Һәм анда безнең бөтен татар авыллары башкорт дип язылды.
Менә ниһаять без хәзер алдарак булган 4 ревизияга таянып, чын тарихны яза алабыз. 5-нче ревизияда безнең авыллар башкорт дип язылганны алып ташлап, без төптән күрсәтә алабыз. Безнең бу авыллар барысы да татар булганлыгы. Алар бүгенге көндә 90% башкорт авыллары булып исәпләнә. Һәм аларның нигезләре бар. 5-нче ревизия. Әйе, біз әлі китап бойынша айрым тапшыру ясаған едік енді, шыннан да, һәм икенче өлештә әлі тағын сөйләшербез бу хакта. Альберт әфәнде, шыннан да мәгълүмат җитмәүдән киләме бу? Һәм үзебезнең нәкъ менә китаплар булмаудан татар авылларын, чипчиста татар авылларын башкорт авыллары итеп билгеләү чыгамы. Менә сәбәпләрен нидә күрәсез? Мөхәммәд абый дөрес әйтте. Безнең менә хәзер лозунг һәр татар авылының китабы булырга тиеш. Яхшымы, начармы ул китап булырга тиеш. Һәр кешенең паспорты шикелле. Менә монда әйтеп кирәк. Соңгы елларда мин 2009 елда Көнчыгыш Татарстанда эшлим. Безнең галимнәр соңгы бик игътибар итмәделәр менә Татарстанга, Башкортстанга, Оренбург өлкәләренә. Чөнки анда бит чынлап бер халык, bir гадәт анда халык бик охшаганнар. Безнең алар этногенез вакытында бер формалашкан бер төрле төркемнәрдән булса да, ләкин бу бер халык дип әйтергә була. Шуның өчен безгә менә күп нәрсәне аңлап бетмибез. Монда әйтеп китәргә кирәк. Мен Көнчыгыш Татарстанда 2009 елдан бирле 2019 елга кадәр 9 районны йөреп чыктым, үзем генә. Безнең менә академиялар, галимнәр анда бик әле барып җитмәгәннәр. Әле генә башладылар. Менә Башкортстанга да шуңа чыгарга. Шуның өчен без кайсы вакытта безнең галимнәр төбәкчеләр эшләделәр, һәр вакыт үз пенсиясына китап чыгарып, экспедициялар урнаштырып, аларга бераз галимнәр бик югарыдан гына карап торыр. Хәзер соңгы вакытта бу форумда да галимнәр белән без берләшеп, бергә эшне эшли башладык. Чөнки менә нинди галимнәр күп идеме алар? Кайлардан килделәр алар? Без инде махсус безнең Татарстаннан да һәм менә мин карап чыкканда, менә Фәрит әфәнде дә дөрес әйтте. Безнең менә составта караганда 224 кеше безнең. Шуларның арасында 28 кандидат булды. 6 доктор һәм музей хезмәткәрләре һәм башкаларны әйтеп тормыйм, менә Башкорт дәүләт университетыннан килделәр. Уральский научный центр Свердловскийдан да барые. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк академик Башкортстаннан, Татарстанның тарих институты, Мәрҗани институты һәм энциклопедия һәм төбәк өйрәнү институтының галимнәре дә булды. Аларның докладлары бик матур булды, көчле булды. Без аларны бастырып чыгарга тиешбез. Чөнки чынлап та әле безнең түгәрәк өстәлләр булды. Түгәрәк өстәлләрдә без 9-га якын матур итеп сорауларны күтәрдек. Менә нинди сорауларны күтәргәнсез бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Восток телеканалында Тояны нуктасы тапшыруы, реклама киткәнче без сөйләп башлаган. Менә ниндирәк мәсьәләләр күтәрелде һәм форумның нәтиҗәләренә нәрсәләр көтәсез, Альберт әфәнде? Беренчедән әйтеп китәргә, форумда безнең пленар утырыштан тыш 3 секция, без 4-не уйлаган идек, анысы да. Безнең 3 булды. Һәм без 17 числода матур итеп күргәзмә эшләдек. 100-гә якын Башкортстанда чыккан һәм башка төбәкләрдә китапларга күргәзмә куйдык. Һәм ул китапларның презентация 7-6 кеше безнең матур итеп үзләренең китапларын күрсәтә. Шуларның арасында мәсәлән, менә Ишбулатов Филиза апаның менә мондый матур китабы чыккан Башкортстанда. Ул әйткәнчә, мин дә әйтәчәкмен ул чыгышта, менә мондый китаплар булса, безнең башкорт белән дә һәм башка милләт белән безнең проблемалар. Нәрсә комачаулый менә шулай хәр авыл турында? Эшләргә кирәк, без эшләмәдек вакытында. Менә ни дәрәҗәдә эшләнгән икән, Фәрит әфәнде? Менә китаплар чыгару проблемасы монда, финанс ягымы, кеше җитмиме, мәгълүмат җитеп бетмиме? Менә сәбәбе нәрсәдә моның? Siz soruunu birdiniz, hem bu soruğa bütün üstünde kırttınız. Bu problemlerin vaktinde bütün Dünya Tatar Kongresi kurup aldı. Allah'a şükür. Hem şunun cirliginde Tatar Tübegin İranişler Cemiyeti yaşa başladı. Hem bu cemiyet bugünkünde hareketke de eğlendi. Elbette bizden yazıcılarımız, havaskar yazıcılarımız var. Şunsam da aytırayım, bu yazıcılarga bizden Tatar şmekerleri de, fermerler de oldu, yaşayışlar yerden kıla. Kileşekte bu yönelişte bizden muzeylerde, işlevçilerde şahtı yaşayanlar, mektep okutuşları, mektep direktörlerine kadar bu harekette katlanışlar. Yani bu ulu bir hareketke eğlendi. Hem resey kulem harekette. Çından da biz bugün ağız tuturup aytalabız. Bütün Dünya Tatar Kongresi karşında bütün resey kulem derecede Tatar tübekçiler harekete işlep geldi. Ансы әйе, ләкин без әле тагын шул төп темаларның берсе, нәкъ менә татар һәм башкорт тарихчылары арасындагы менә бу каршылыклар турында да сөйләшмәк. Шунда ни өчен аңлашылмаучанлык чыга? Bizim тоже nesilimiz, avulumuz, rayon tarixi, төбәк тарихи, Камарияга тарихи турында kitap monografiya әзерләп киләм.
Kızançka karşı андай monografия bugün künge kadar yok. Hani kimde bulsa әзерләргә тиеш, мен моны үземә өстәмә эш итеп алдым. Икенче яктан, башкорт тарихчыларына мен бүгенге көндә рәхмәт әйтер идем. Чөнки алар безне кузгаттылар. Алар бүгенге көнгә кадәр язган әйберләре үстән генә йөрү. Ә безнең дәүләтчелек тарихы ул катлам һәм бик борынгыдан. Һәм без ул катламнарны бүгенге көндә авыл тарихыннан башлап дәүләтчелек тарихына кадәр зурдан күтәргә тиешбез. Ул безгә нәрсә бирә? Беренчедән, туган җиребез, ватаныбыз, без бу Рәсәй дәүләтендә кем икәнне шын мәгънәсенә танырга бирсә, икенче яктан, авыллар арасында бүгенге көндә этнотуризммы, агротуризммы, экотуризммы, менә бу коммуникацияларны оештырырга бирә. Анасын менә сүз барды китапларны презентациялау. Ул бит fikir alышу, акыл туплау. Ул китапны тикшереп кенә чыгу түгел. Ул киләчәккә һәрбер кешегә методологик дәрәҗәдә мөмкинчелек бирә. Ничек итеп син үз нәселеңне, үз авылыңны, үз төбәгеңнең тарихын дөрес итеп эшләргә, камил итеп эшләргә. Менә ул вакытта бигрәк тә галимнәрнең, төрле институтларның, профессионал галимнәрнең кирәклеге әлбәттә күп булган. Кешенең дә тикшерүләре кирәк. Нәгыйф әфәнде, менә китапларны өйрәнгәндә, архив белән утырганда тагын ниндирәк эшләр алып барыла бу юнәлештә. Шунда бит китап чыгару өчен инде озак кына эшләргә кирәк. Архивларда утыру, кешеләр белән аралашу, менә шул форумнарда катнашу булсын. Мәгълүматны менә кайлардан туплыйсыз сез? Мин беренче ратта архивларда йөрдем. Казан архивында, Башкортстан архивында, Мәскәү архивларында, ondan информация җыйдым. Үземнең авылдан башладым инде мин. Үземнең авыл белән башка авыллар бик нык бәйләнгәнен күрдем. Шуннан өйрәнә тарихка кирип киттем. Тарихны инде аның хәзер оцифрованный Ргада архивларының китаплары бик күп. Менә аларны архивларга бармыйча да бик күп информациялар була. Рус тарихчылары, безнең үзебезнең тарихлар юкка чыгарылган. Рус тарихчылары Россия империясы төзелгәннән соң этнографлары, галимнәре бүтән халыкларның да тарихын, үзенчәлекләрен язып калдырганнар. Бу элеккеләре, хәзергеләре түгел. Менә алар оцифрованный интернеттан табырга була. Аларны әгәр дә анализ ясасак, бик күп яңалыклар күрәбез. Димәк, шуңа нигезләнеп тәле башкарырга булыр. Илдар әфәнде, инде әгәр дә без менә монда аңладык, инде структурасын ничегрәк башкарырга кирәк икән. Нәкъ менә китап чыгаруга җиткәндә, монда бит инде барыбер әле каршылыклар белән шашыра туры киләдер. Шуннан да теләк белән генә булмый бит аны. Һәр авылда, мәсәлән, шул иганәчләр табылырга тиештер. Менә нәрсәләрдә тукталып кала әле. Иң беренче китапны язганнан соң финанс мәсьәләләре дә килеп алга баса. Мин үземнең Юлбатым Янбулатым дигән тарихи документаль китап чыгардым үзебезнең авылның. Китап язылып беткәч, инде финанс мәсьәләсен эзләргә калды. Билгеле, шушыны аңлаучы кешеләр булды. Икътисад министрлыгы тарафыннан грант тотып, китапны чыгардык һәм авыл халкына, ул бер генә авыл түгел, безнең авыл советына кергән Тенеки Солан авыл тарихлары багышланган. Һәм менә шундый китапны 2014 елда әле генә менә табадан төште. Безнең Саба районында Шол тарихлы Шыңар ягы дигән китап. Бу Шыңар урта мәктәбенең тарих укытучысы гомер буе тарих укыткан Айдар Гарипов китабы. Монда да бер авыл тарихы гына түгел. Чөнки авыллар янында бит авыл советына кирәк кичкенә авыллар да бар. Шулпаш, Түлешкә, Өйөт. Менә шу авылларны да ишен алган бик яхшы. Шыңар авылыннан безнең шактый танылган кешеләр дә байтак. Менә алар да үзләренчә китапка. Яңадан Башкортстанга сөйләгән. Нурмөхәммәд әфәнде, шуннан да менә монда инде күп сөйләшү булды, ләкин менә тагын шул ук темага әйләнеп кайтсак без. Сез ничек уйлыйсыз? Менә Фәрит әфәнде әйткәнчә, шуннан да хәзер татар авыллары турында нәкъ менә аларның татар авыллары булуы хакында язулары да эшчәнлеге көйләнеп киттеме? Әллә инде без һаман шул элеккеге ничектер көтүп туру фазасында турабызмы хәзер? Әллә алга китеш бар дип саныйсызмы? Билгеле инде без шактый арттабыз. Әмма безнең кулда бүген көндә менә күрсәтеп киткән китап бик көчле корал бар. Әле Мәрҗани институты белән хезмәттәшлектә без аңарга бик көчле белешмә
һәрбер авылны тиз генә табарлык итеп, ул элекке шушы 4 җан исәптә ул авыллар нинди исем белән аталган, аларның исемнәре алышынган очраклары бар, үзгәргән очраклары бар. Менә бу бик зур эш бүгенге көндә көчле итеп алып барыла. Мәрҗән институты проблеманы бик яхшы аңлады. Һәм без инде артта калышыбызны шуның белән шактый гына килметербез дип уйлыйм. Һәм җан исәпкә хәтле минемчә без халыкны шактый гына агартып өлгерербез дип уйлыйм. Әмма ки тагы бер ягы бар бу мәсьәләнең. Менә бу 47 томның исеме Орулар тарихы дип атала. Һәм бүгенге көндә Башкортстанның татарлар яшәгән төбәкләрендә интернетта күрәсездер, стеллаларны алыштыру бара, һәм анда языла, что сез менә шундый ыру, шундый кабилә, башкорт кабиләсе җирендә яшисез дип. Бу билгеле ничектер кешенең башына суккан кебек була. Шуңа күрә менә хәзер икенче принципиаль, концептуаль эш ул шушы ыруларның төбенә төшү. Аны hiç de kıyın түгел. Ул ырулар фактически волослар исеме генә. Бер җирдә дә тарихи документларда бу ыру исеме дип әйтелмәгән. Сез аны таба алмыйсыз. Бу фәкать шушы 47 том кебек әйберләрдә генә һәм башка изысканияларда гына Башкортстандагы язылган. Димәк, менә бу ыруларның исемнәре каян чыккан? Аны ачыклау өчен безгә күп тә кирәкми. Менә кул астында бер 2 ассистент булса, без моны 2-3 ай эчендә һәрбер ырының бәлки бер ничәсе калыр. 47 ырының да каян килеп чыккан исемен татардан чыкканлыгын, татар авыллары, татар элләре менә күп Кырым татарларында һәм Астрахан татарларында, Нугай татарларында род түгел, ил, Хару, менә Беларусь якларында безнең татарлар барып утырганнар. Анда шушы исемнәр кабатлана. Дөрес. Һәм бу очракта тарихны менә бормасыннар иде шул уңайдан. Чыннан да бу бик мөһим мәсьәлә. Кызганыч, Нурмөхәммәт әфәнде, безнең вакыт әләни күп түгел һәм без сезне бүлдерергә мәҗбүр. Альберт әфәнде, сезнең өстәр сүзем бар. Безнең Россия хөкүмәтендә 300 ел дәврендә безнең ата-бабаларыбыз артыннан нәсел җирләрен танып килгән. Һәм ул 1865 елда нәсел җирләре хукукы бетерелгән. Әмма ләкин бу нәсел хукукы җирләре традицияләре ул Казан ханлыгында да булган, Алтын Урда чорында да булган, һәм бу исемнәр, атамалар барысы да һәр территорияләрнең атамаларында шул вакыттан килгән традициялар. Әлеге дә байга Альберт әфәнде әйткән сүз тарихыбызны тирәннән, төптән өйрәнү безнең алда. Чыннан да шулай. Альберт әфәнде, татар авылларының асылын һәм тарихын дөрес чагылдыруда сезнең нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Мен әйтеп китәргә кирәк. Беренчедән, авылларның тарихын дөрес өйрәнергә һәм безгә каршы чыгучыларга җавап бирү өчен без беренче чиратта фәнгә нигезләнеп археология һәйкәлләре, кабер ташлары, архитектура һәйкәлләре, безнең промышленность һәйкәлләре һәм архив һәм музей материалларын танырга. Менә без быел инде җыелып конгресс белән һәм эшмәкәрләр белән игълан иттек частный музейларның конкурсын. Бу бер юнәлеш. Икенчедән, без һәрмән бөтен авылларны туплап справочник чыгарырга тиешбез. Һәм төбәкчеләр кемнәр кайда эшлиләр, аларны бергә җыеп. Безнең авылда бик күп форумнар, конференциялар, мәсәлән, Мөслимдә безнең Аксабантуйның алдыннан конференция була, Омскида без форум үткәргән. Менә шул фәнни материаллар безнең эштә һәм җирдә таяныч ноктасы булырга тиеш. Һәм чыннан да тарихны өйрәнгәндә беренче урында чын барлык һәм дөрестлек булсын иде, шул вакытта гына татар авыллары сакланып калачак. Исәнлектә күрешергә язсын.